Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den şunday sözler kiterler. Hubbul vatan minel iman. Yani vatanını suyu. Vatanını suyu ol da bolsa imandan dep aytılır. Hem bugün künde özümüzün ilibizde, devletimizde kayber vakıtta şunday sözler işitemiz. Yani vatanga karata nindidir nefret hisleri turunda bildirileler. Кайбер вакытта ватанга карата, дәүләтебезгә карата ниндидер дошманлык хисләрен белдерәләр, ниндидер рәхәтсезлек сүзләрен белдерәләр. Хәтта кайбер вакытта шушы сүзләрне мөэмин мусламаннардан да ишетәбез. Ягъни бу җирдә безгә яшәргә яхшы түгел, бу җирдә рәхәт түгел, башка җиргә күчәргә, башка җиргә китәргә кирәк дигән сүзләрне дә ишетәбез. Ләкин Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözlerine kiri kaytıp ihtibar etsek, vatanını suyu imandan dep ayta. Allah Teala'nın ilçesi. Vatanını suyu imandan dep aytып kine түгел, hem şuшы örnekni özünün turmuşunda da bizge yaşap ko'rsatgan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala'nın ilçisi Mekke-i Mükerreme'de şuшы izgi yerlerde tuğup turmuş alıp bardı. Özünün turmuş yolunun күпчелеген шунда уздырды. Туганнан алып, шушы җирлекләрдә үсеп, кардәшләре белән, туганнары белән, күршеләре белән хәерле мөгамәләдә булды. Безгә бер хәерле үрнәк күрсәтте. Хәтта бу мәсьәләне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәрим аятлары аша да аңлата. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лакум фи расулиллаһи усватун хасанатун. Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәгаләнең илчесе, сезнең өчен иң хәерле үрнәк дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм Мәккә җирлекләрендә яшәгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әле пәйгамбәрлек килгәнчегә хәтле шундый дәрәҗәгә җитте ки, Мөхәммәд әл-Амин дип танылды. Ягъни ышанычлы. Аңа үзеңнең сиреңне дә, малыңны да, хәтта җаныңны да тапшырырлык дәрәҗәдәге булган ышанычлы кеше буларак танылды. Ләкин вакытлар узып Peygamberlik иңә башлагач, кайбер кешеләр, инде Мәккә җирлекнең күпчелекләре Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга каршы да чыктылар. Каршы чыгып та, аның белән генә шикләнмичә, аны җафа чиктерделәр. Аны кимсеттеләр, рәнҗеттеләр, ислам диненә каршы чыктылар, мөэмин мусламаннарга каршы чыктылар. Әмма дә ләкин Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең мәхәббәтен, үзенең сөюен, үзенең ватанына карата хисләрен югалтмады. Һәм бу турыда Мәккә җирлекләренең күчәргә мәҗбүр булганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүзләр әйтә. Ма атьябки мин балади ва ахаббки илайя. Валаула анна қауми ахраджуни минки ма саканту гайраки. Минем өчен сөеклерәк, минем өчен яхшырак шәһәр юктыр, иллә мәгәр Мәккә. Минем халкым, ягъни Мәккә халкы, мине кулмаган булса, мин башка җиргә күчмәс идем, дип әйткән Расул Әкрәм Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу сүзләргә без әлбәттә игътибар итәргә тиеш. Үзенең җирлеге, үзенең ватаны чәчәк атсын өчен, үсешкә ирешсен өчен, үзенең ватаны саф, чиста, матур, пөхтә рәвештә тормыш алып барсын өчен үзенең көчен жәлләмәгән, үзенең тормышын жәлләмәгән, аны яклаган. Һәм безгә дә бер хәерле үрнәк күрсәтеп калдырган. Һәм әлхәмдүлилләһ, шушы үрнәкне күп кенә мөэмин мусламаннар җир шарының кайсы почмагында булмасын, шушы сүзләргә ияреп, үзләренең ватаннарында яшәп, үзләренең ватаннары чәчәк атсын өчен көч куйган мөэмин мусламаннарны күрә алабыз. Бигрәк тә үзебезнең җирлектәге мөэмин мусламаннар. Әле борынгы Болгар бабаларыбыз, Идел буе Болгар бабаларыбыз да шушы мәсьәләне күз алдында тотканнар. Рәсми рәвештә ислам динен кабул иткәннән алып, 13-нче гасырга хәтле үзләренең тормышларын жәлләмичә, үзләренең тормышларын, дәүләтләре, ватаннары чәчәк атсын өчен көч куйган. Шуңа тормышларын багышлаган бабаларыбыз. Шулай ук Болгар дәүләтеннән соң килгән дәүләтләрдә дә Казан ханлыгы булсын, яисә шушы җирлектәге торган мөэмин мусламаннар, башка дәүләтләр
эшендә булган вакытта да, Рәсәй империясы булсын, Советлар заманы булсын, бүгенге көнгә хәтле мөэмин мөселманнар үзләренең тормышларын шундый рәвештә алып баралар ки, дәүләтләре, ватаннары чәчәк атсын өчен үзләрен жәлләмиләр. Тормышларын шуңа багышлыйлар дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Үзләренең җирлекләрен саклар өчен үзләрен жәлләмичә тормыш алып бардылар. Чәчәк атты, үсешкә иреште. Шушы җирлекләр мөэмин мөселманнар тарафыннан көч куелганга күрә дә. Һәм төрле куркынычлар янган вакытта да мөэмин мөселманнар үзләрен жәлләмәделәр. Бигрәк тә ана бөек ватан сугышында да мөэмин мөселманнар үзләренең ватаннарын саклар өчен үзләрен жәлләмичә инде дошманга каршы чыктылар. Беренче булып шушы мәсьәләне хәтта мөфти Габдурахман Расули да инде үзенең фатвасы белән мөэмин мөселманнарны шушы эшкә чакырды. Һәм әлбәттә, бу безнең өчен бер үрнәк, безнең өчен бер күрсәткеч. Үзебезнең ватаныбызны сөеп, үзебезнең ватаныбызны саклап, аның үсеше өчен, аның чәчәк атуы өчен үзебезнең тормышыбызны жәлләмичә көчебезне куер өчен без дә тырышырга тиешбез. Бигрәк тә бүгенге көндә шушы вакыйгаларны онытмыйча Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, мөэмин мөселман кардәшләребезне искә алып, бу дөньяны калдырган мөэмин мөселман кардәшләребез өчен дуга кылып, тормыш алып бару әлбәттә безнең өчен бер тиешле гамәл булып тора. Бигрәк тә бүгенге көндә кайбер кардәшләребез үзебезнең ватаныбызны яклап, сугыш кырында инде тормышларын алып баралар. Алар өчен дә хәер дугада булып, без әлбәттә Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Үзебезнең эшләребездә нинди генә эшебез булмасын, милләтебез, дәүләтебез, ватаныбыз чәчәк атсын өчен без тырышырга тиешбез. Бүгенге көндә шушы бөек җиңү көннәре якынлашкан вакытларда, Болгар дәүләте ислам динен кабул иткән көннәр якынлашкан вакытта, без әлбәттә дугада булырга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, үзебезнең тарихыбызны онытмыйча, үзебезнең изгелекләребезне арттырырга тиешбез. Эшләребездә, үзебезнең тормышыбызда шушы мәсьәләне онытмыйча, ягъни дәүләтебез, ватаныбыз, милләтебез чәчәк атсын өчен, милләтебез үсешкә ирешсен өчен үзебезне жәлләмичә тормыш алып барырга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы мәсьәләләрне онытмыйча тормыш алып барырга насыйп итсен. Туганнарыбызга, кардәшләребезгә ярдәм итеп, ватаныбыз, милләтебез чәчәк атсын өчен, югары дәрәҗәләргә ирешсен өчен тырышлык куеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең ризалыгына ирешергә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.